Безнең 1000 сыер бетереп бит, хәзер безнең инде где-то 840 сыер калды. Без инде ферманы чистартабыз и продуктны арттыру өстендә эшлибез инде. Инде менә 780 сыер дип бит инде гүзәл. Безнең 760 сыер отчетта йөри инде. 760 сыердан без инде 20 тонна сөткә чыгу өстендә максат итеп куйдык үзебезгә һәм параллельно шул продуктны арттыру өстендә эшләгәндә инде без инде лейкозны чистару буенча программалар үзебезнең, шуның буенча эшлибез инде. Без инде яшь бозаулардан 19 елдан сыерга җибәрәбез, ул бозауларны шыманны аерабыз, нидән лейкозлысын сатабыз, я кормга куябыз нидән. Менә аны нирәк сөйләр дә, ике генә хуҗалыклар, чишмә, ялар, ике генә сыер. Соңгы ниләрдә менә партияләрдә инде где-то безнең 5% чыга лейкоз буенча инде, бу кадәр аны да булдырмас өстендә эшлибез. Теге бозауга инде лейкозлы сыердан туган бозауны аерып, әнисе кырыннан сразу аерып алабыз, сөтен эчертмәйбез. Икенче угыз сөт эчертәбез. Шул процедураны инде ни саен безнең бик күп акча нигә китә? Лейкозга шул ред положительный нигә күрсәтү буенча анализга бүгенге көндә менә тагы инде сумма нигә актарынышка бурыч бар. Бөтен сыерны ике тапкыр елга алабыз, аерабыз сыерларны, таналарны аерабыз. Сыерлар бу якта безнең чиста сыерлар һәм таналар чиста ниләр, яшь бозаулар. Бу буенча инде чыгым бик күп сорый торган ни, утарлар буенча, группалар буенча проблем бар үзенең. Чөнки эреле ваклы маны да бергә туры килә, бергә туры, бергә куярга туры килә. Специалистлардан бик зур көч таләп ителә. Бүгенге көндә инде сөт буенча бер узган елга уровеньга чыктык. Узган елда әйбәтрәк эшләгәнбез, нидән яңа кылып җиттек нидән. Хәзер инде бары әкренләп арттыру өстендә эшлибез. Шатсалар 20 тоннага чыгалар точно. Нинди претензияләр әйдә? Претензияләр минем азыкка юк. Туралышлар. Или башта ашыкман. Кая килә минем ни апа? Без менә монда 5 микроэлементны карадык. Каротинга килгәндә бүгенге көндә 0,41 миллиграмм процент бу безнең нормада санала. Безнең инде норматив 0,37-0,4 миллиграмм процент. Резервный щелочностька килгәндә 49 средний содержание, бу тоже яхшы показатель бүгенге көндә. Кальций белән фосфор алар соотношениелары да әйбәт, алар да нормада һәм шулай ук аксым 7,07 миллиграмм процент бу да нормада. Бу анализга карап, бу савым сыерларының физиологик состояниесе яхшы дип әйтәм. Яраңна тартылды. Азыкка инде килгәндә безнең ситаларда туралышлары нормаларга туры килә. Жвачка бар сыерларда, что җитәрлек, протеины җитә и обменная энергия тоже җитәрлек безнең монда рационда. Перевариваемость 75%. 75% булгач, ул безнең 25 килограмм сөттән артык булырга тиеш. Азык. Чипирование кертә башладык. Беренче безнең менә Нурбаянда бүген бара, агрофирма. Ә болай фактически среднийда күпме барасың, Расил, монда? 18-дән артык. 18-дән артык, 19. 18, 19. Так, әйе. Шуңа программада менә бозауга номер сугалар, монда үгез бозауга да, теше бозауга да куярга кирәк була. Шуны белән инде дальнейшем бөтен вакциналар да, дәүләттән кайтасы дарулар да шушы чипка карап, количествога карап кына кайтачак. И шулай Меркурийда да малның саткан малны да, суйган малны да шушыннан күреп определять ителәчәк. Менә шулай дәфтәргә кертелә, журналга, журналдан соң компьютерга. И компьютердан бөтен бездә карай алабыз, Казанда карай ала, бөтен җирдә. Бу мәҗбүри таләп, әйеме? Мәҗбүри таләп. Мәҗбүри таләп субсидиядән бирәләр моны. 1 ноябрьдән уже туган бозауларны кертеп барырга куштылар. Кире чип. Аны да кертеп бетерәбез, аларны да. Аларны бөтенесенә дә. Бөтенесенә дә кертеп барылачак инде. И компьютерга кертәбез. Компьютерга кертәбез шушыларны, бөтен учетка бар. Дайный залда укый торган номер. Кыйбатлы салган. Кыйммәтрәге. 17% сум тора моның берсе. 500, 5. Монда инде һәрбер замбисының процентный соотношениесен салганны, дөрес салган, ни салганын компьютер программа чыгарып бара. Хәзер механизаторның, төяүче механизаторның зарплатасы шу нидән бәйле. Болай да средний 30 мең зарплата алар, хәзер инде шушы әйберне үтәсәләр, до 5% әгәр дә соотношение сакласалар, бер төсле, әгәр дә 1%-ка калса, бар инде 1%-ка чыгабыз инде без нидән. Погрешностька нидән, ул инде теге кайберсе артыграк төшеп китә, теге салам шуның өчен нидән. Бу төгәл итеп шушы әйберне без добиваться итәргә тиеш. Безнең родной сыерларны 220 баш, менә көн саен ярты кило салам бирә. Сыйфатлы сенаж кирәк, сыйфатлы силос. Калган инде әгәр дә Ясап эшләмәсә, бетереп була инде. әй, эшләмәгән булсаң, кыш буе төзәтергә кирәк була инде, шул гына. Шулай дөрес. Шул сенаждан нидән тора. Менә без шуңа да бүген әтнә кукмараларны карадык бит инде ана бергә. Әйе, әйе. Арыш чәчтек инде сенажга салырга, да теге башак салганчы. Почти 300 гектардан артык арышны сенажга салырга әзерләйбез инде. Ә ул нәрсә бирә? Баш чыгарганчы, буаз таналарга ашатырга кушалар инде шуны. Шул Зеленая формалаштыра, молочный железаларны. Буаз таналарга ашатырга кушалар шунда. Сенаж кирәк, әйе? Әйе, менә Востокта да ниләр күрсәткәннәр бит теге. Алар уже Без барганда шулай иде. Әйе, вообще. Карыйм, карыйм.